Тизден Казанның М4 микрорайонында bir yolu 3 өр яңа йорт кулланылышка тапшырылачак. Ул һәр берсе 255 фатирга исәпләнгән һәм аны социаль ипотека буенча алып булачак. Төзелештә иртәнге 7-дән кичке 7-гә кадәр 500-гә якын кеше хезмәт куя. 2 йорт инде түбә астына кертелгән. Кирпичный кладка бара, спецработаларын эшли башладык. Алла билсә, тиздән фасад эшләрен башларга уйлап торабыз. Плюс уңай температураларда инде штукатур эшләрен, эштәге эшләрне дә башкарырбыз. Бу төзелешләр узган җәй башланган. Материалларга бәя артуга карамастан, монда эш тукталмаган. Төзелеш бер нәрсәдә тукталмады. Төзелеш материаллары бар. Кеше ресурслары белән обеспечен дип әйтик инде. Техника җитәрлек. Уйлыйбыз вакытында бу эшләрне башкарып чыгарга. Бүген Татарстанның төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалык министрлыгында социаль ипотека йортларын сафка бастыруны дәвам итәчәкбез дип белдерделәр. Әлеге тармак министры төзелеш материаллары кыйммәтләнсә дә фатир бәяләре артмаячак дип тә ышандырды. Тик санкцияләрнең тискәре нәтиҗәсе алдагы берничә елда сизелергә мөмкин ди ул. Я думаю, этот год то, что Быел төзелеш эшләрен ничек тә алып барырбыз дип уйлыйм. Әгәр вазгыять һаман да шулай катлаулы булып калса, 2023 елда аның тискәре йогынтысы сизелми калмас. Социаль ипотека йортларын төзегәндә кулланылган материалларның 90% безнең илдә җитештерелгән. Шунысы гаҗәбаларның да кайберләренең бәясе арткан. Комныкы мәсәлән 2 тапкырга. Бу хәл буенча монополиягә каршы федераль хезмәт белгечләре тикшерү башлаган. покажем четвергам у нас проходит штаб. Һәр атна сайын пәнҗешәмбе көнне ил хөкүмәте рәисе урынбасары Марат Хөснуллин җыелыш уздыра. Кыйммәтләнүдән зарланып, аңа бөтен төбәкләрдән дә мөрәҗәгать итәләр. Мин бу проблема хәл ителер дип уйлыйм. Көнбатыш илләреннән сатып алына торган төзелеш материалларына бәя 40%-ка кадәр арткан. Хәзер алар гомумән кертелми дә, әлеге кыен хәлдән чыгу юлын эзлиләр. Уже ищем, отрабатываем с рынками Азии. Азия, Казахстан, Кытайга мөрәҗәгать иттек. Алар белән аңлашып эшләргә тырышабыз. Моңа кадәр сатып алынган товарларга алмаш эзлибез. Быел республикада дәүләт программалары буенча 2 миллион 755 мең квадрат метр торак йорт һәм 3 мең ярым социаль мәдәни объект төзү планлаштырылган. Санкцияләр кертелүгә карамастан бу эш тулысынча башкарылачак диләр министрлыкта. Шулай капиталь төзекләндерү дә тукталмаячак. Ул быел республикадагы 760 күп фатирлы йортка ясалырга тиеш. Моның өчен 6 миллиард сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Руслан Хуснуллинов, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.